Фирая ханым, шулай да күп ашасаң бит инде үлән агу да булырга мөмкин. Менә бөтен халыкта бит инде үләннәрнең файдалы үзлекләрен белеп бетермәскә дә мөмкин. Менә уланы уйлый яхшы үлән, әйбәт дип куллана, чынлыкта ич ул агулы. Бу исемлеккә нинди үләннәрне кертә дидегез? Анда машик может кергә почти бөтен үлән. Андан сары мәтрүшкә кергә мөмкин, зәңгәр мәтрүшкә кергә мөмкин, битник кергә мөмкин. Аннары соң артыгы белән куллансаң инде. Мәтрүшкәгә тукталыйк алайса. Без инде мәтрүшкәне үлеп яратабыз. Әйе. Ни өчен зыянлы? Нәрсәгә зыянлы? Ул күп если бик каты куллансагыз, ул как бы обратно эшли башлый. Вот, например, башында үлән называется пустырник. Ул бит тоже бик каты как бы проблемный үлән, если күп салсагыз. Беркемгә дә сер түгел, ул бәби көткән халыкларга зыянлы. Допустим, валерьянкаларны вообще эшләргә ярамый. Иң теге зыянлы, менә безнеңчә, это пустырник и валерьянка, как ни странно. Менә, например, валерьянка, даже менә аны кеше күбәйтсә, ул кешенең как бы лишает воли. То есть кеше үзеннән үзе кешен бирә, шушы үлән ичкән вакытта. То есть кешен ала кешенең. То есть үләннәрне белеп эшләргә кирәк. Шуңа тынычландырайын диләйме? Валерьян кеше алынган то есть лишает воли человека. Вот шуның өчен үләннәрне нужно очень осторожно принимать. Фирая ханым, сезгә рәхмәт яусын. Исән сау булыгыз, сезгә рәхмәт. Сезгә.